26 апрель татар халкының бийик шагыйры Габдулла Тукайның туган көнендә татарлар яшәгән һәр төбәктә төрледән төрле кичәләр, бәйрәмнәр үткәрелә. Быел Саба районының мәгариф идарәсе Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе белән берлектә үткәргән күңелләрдә Тукай рухы бәйгесенә 40-тан артык эш кабул ителгән. Бәйге шартлары буенча 1-нче, 4-нче, 5-нче, 8-нче, 9-нчы, 11-нче сыйныф укучылары һәм гаиләләр арасында 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар, ир-егет укучылар арасында иң сәләтле укучы, гаиләләр арасында иң үзенчәлекле чыгыш ясаучылар бүген билгеле булды. Алар Дулкын радиосында да чыгыш ясау өчен безнең телерадиокомпаниябызга килделәр. Саба гимназиясеннән Сафия Камолова милли киемнәрдән килеп, шагыйрьнең Әллүки шигырен сөйләп таң калдырса, Тимершык урта мәктәбеннән Илназ Битимиров 5-нче, 8-нче сыйныф укучылары арасында иң яхшы шигырь сөйләүче дип табылды. Габдулла Тукай милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый, чын безнеңчә, матур, милли ки. Башка килә уйлар, төрле-төрле, әллә нинди, зорлы, моңлы ки. Үзелеп кенә әйтеп бирә, татар күңеле ниләр сизгәнен. Без татар телендә Гүлнара Тимерхановна белән Габдулла Тукай әсәрләрен укырга яратабыз. Мин Габдулла Тукайның туган авылын ятладым. Мине моны Инҗе Галимхановна өйрәтте. Мин Габдулла Тукайны бик яратам. Аның шигырьләре бик матур, моңлы. Килдебәк урта мәктәбе укучысы Руфина Мәүлитова 9-нчы, 11-нче сыйныфлар арасында җиңүче дип табылды. Ул Габдулла Тукайның Ана дагасы шигырен жюрига тәкъдим итте. Укытучысы Рәүфә Латыйпова Руфина мәктәбебезнең иң тырыш, талантлы укучыларының берсе диде. Бүгенге көндә балалар китап укырга яратмыйлар дигән сүз бик дөрес түгел. Безнең укучыларыбыз арасында, мәсәлән, Килдебәк укучылар арасында әдәбият яратучылар, әсәрләр, шигырьләр яратып укучы укучыларыбыз күп. Тукай шигырьләренә аерым ихтирам ел сайын мәктәбебездә инде укучылар арасында Тукай шигырьләренә я рәсем ясау конкурсы, я шигырьләр сөйләү конкурсы оештырабыз, бигрәк тә видеоларга яздырып җибәрү укучыларыбызга ошый һәм инде һәр вакытта Тукай иҗатын читтә калдырырга тырышмыйбыз. Конкурста безнең җиңүчебез Мавлитова Руфина Илдаровна, ул 9-нчы сыйныф укучысы. Без аның белән бик күп конкурсларда катнашабыз. Әле ул быел бик күркәм зур конкурс, татар сүзлек конкурсында 2-нче урын алды. Ягъни Руфинабыз әдәбиятны бик ярата, шигъриятны бик ярата. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе укучысы Данияр Бариев үзен сәләтле конференция буларак танытып килә. Ул ир-егет укучылар арасында җиңүче. Җәй көне, эссе һавада, мин суда коенам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә 1 сәгать ярым кадерле уйнагач, инде шаят 1 сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем үз башым. Куркам үзем, әллә нидән, юк янымда ялдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада, көнгә каршы ятрый, кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган сачын тарап. Гаиләләр арасындагы бәйге нәтиҗәләренә килсәк, Сабаның сәләтле балалар мәктәбеннән Хәлиловлар гаиләсенең чыгышы үзенчәлекле чыгыш буларак билгеләп үтелде. Байлар Сабасыннан Әүбәкировлар гаиләсе исә иҗадилыклары, сәләтле булулары белән аерылып тордылар. Гаилә белән инде ул нидер иҗади эш эшләү инде ул башкача дип әйтик инде. Эштә кебек түгел, җиңелрәк. Безнең инде көн саен гаиләдә нидер сәнгать көн саен гаиләдә үзен алып тора, шигырь дисеңме, җыр дисеңме, нидер көй дисеңме. Көн сайын иде шигырь сөйләп, җырлап, нашайтып, күңелле рухта без көннәрне үткәрәбез инде. Без Габдулла Тукайның "И туган тел" әсәрен өйрәнгән идек. Бәләкәй балалар 1-2 тапкыр гына әйткәч өйрәнделәр. Өйрәнергә җиңел булды. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова, Саба районы мәгариф идарәсе методисты Нәркис Хантимирова җиңүчеләрне тәбрикләп, бүләкләр тапшырдылар.
Күңелләрдә Тукай рухы дип исемләнгән әлеге бәйгегә безнең 40-ка якын эш кабул ителде районыбыз мәктәпләреннән. Иң күп категорияда безнең 1 һәм 4 сыйныф укучылары арасында эш кабул иттек без. Чөнки бу аңлашылада безнең бит инде балалар бакчасында ничек Тукай шигырьләрен ятлап әдәбиятка кирип китәләр, сәнгатькә. Монда да алар шуны актив юнәлештә дәвам итәләр үзләренең укытучылары белән. Мин укытучыларга да рәхмәтле, бу юнәлештә мәктәпләрдә эшне дөрес итеп оештырып алып баралар. Укучылар арасында шундый талантлы укучылар бар, шундый якты чыгышлары белән үзләрен безне сөендергән укучылар бар. Конкурс язмаларын, эшләрен караганда без бик канәгать булып карадык һәм укучыларыбызның шундый талантлы, сәләтле булганнарына бик сөендек. Бүген Тукай туган көнгә шушындый зур конкурс оештырып, без бик тә зур эш эшләдек. Районыбыз мәктәпләреннән йөзләрчә балалар бу конкурсларда катнаштылар. Нинди генә номинацияне алсак та, алар һәрберсен үз иттеләр. Тукай шигырьләрен яттан сөйләделәр, Тукай җырларын җырладылар. Гаиләләр белән айрым үзләре генә чыгыш ясаучы балалар да булды. Без аларны бүген иң-иңнәрен үзебезнең Саба дулкыннары телерадио компаниясына чакырдык. Тукай туган көндә һәрбер кешене күзәтеп торам. Һәрбер кешенең йөзе якты, күзләре яна. Тукай безнең күңелләрдә яши. Ә мондый конкурсларны без әле алга таба да үткәребез. Мин аларның бүген барсында кайнар тәбрикләп калам. Быелгы күңелләрдә Тукай рухы бәйгесе Тукай иҗатын, туган телебезне олылаучы балаларны, гаиләләрне, туган телдә сөйләүче телерадиокомпанияларны берләштерү белән аеруча истә кала торган булды.